Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga har bir şahmet senelerimiz, maqtalarımız bulsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gayretlerimizden çıkan salavat şerifelerimiz, ham selimlerimiz erişsin. Allah Teala bizge dünyalıkta, dünya baxtı, ahirette, ahiret baxtları nasip etsin. Koşkanların ötep diğanlarından tıyılıp işirge nasip etsin Allah Teala'nın. Muhterem kardeşler, bugün siyaşıp kitesi sözümüz bular Müslüman kardeşlerimizin hakları turunda. Yani Müslüman kardeşimiz aldığında bizning indi vazifalarımız var. Нәрсә эшләргә тиеш без аңа карата. Әлбәттә, бөтенесен дә инде ачып бетереп булмас, әмма ниндидер мисаллар өстендә эшләп, карап, без күрә алырбыз мөселман кешесенә карата без нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш икәнен. Сез әйтерсез инде нәрсә кирәк инде дип шулай бит. Ләкин кызганча каршы бүгенге көндә Müslüman белән Müslüman кешесенең мөнәсәбәте бик әйбәт түгел. Бигрәк тә авырлыкка, төшкән авырлыкка очраган Müslüman кардәшләргә карата ярдәм җитеп бетми. Әле алай гына түгел, ярдәм генә түгел, кай вакытта киресенчә зыян китерәләр. Һәм бер мөселманга зыян килергә мөмкин икенче мөселман кешесеннән. Ул аны ничектер уйлап та карамый. Бу эш ярый микән, ярамый микән дип. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу мәсьәлә турында без инде ешрак сөйләшергә мәҗбүрбез. Үзебез шушы хатага эләкмәсебез өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, белгәнебезчә шулай бит ислам дине ул Аллаһы Тәгалә белән кеше арасындагы булган мөнәсәбәт. Һәм гомумән ислам дине генә түгел, һәрбер диндә дә шулай. Дин ул нәкъ Аллаһы Тәгалә белән бәйле мөнәсәбәт. Чөнки Алла булмаса, без аны дин дип атай алмыйбыз. Ул инде ниндидер законнарга гына әйләнә. Законнар чыганагына гына әйләнә. Әмма Аллаһ Тәгаләгә ышану һәм ахиреткә ышану үз чиратында шушы һәрбер канунга инде дини тәсмир бирә. Бу ышана без аны дин дип әйтә алабыз. Шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәтләр дөрес булсын өчен безгә Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарының берсе ул да булса кешеләр белән дөрес мөнәсәбәт кыру. Аллаһ Тәгалә белән генә түгел, кешеләр белән. Сез беләсез, шулай бит, мәсәлән, намаз укыган, уразалар тоткан бер хатын кызның тәмухка кергәнен. Нәрсәгә? Күршеләренә зыян китергән. Намаз бар, ураза бар, шулай бит, бар изге әйберләр. Шулай ук сез беләсез, сусаган эткә су биргән кешенең җәннәткә кергәнен. Гәрчә ул кеше бик гынахлы булса да. Монда мөнәсәбәт кешеләргә, хайваннарга, тирә-юньгә карата. Шуңа күрә мөселман кешесенең әле тышкы ягы гына һәм гыйбадәтләре генә дин ягыннан туры килергә тиеш түгел, ә кешеләргә карата мөнәсәбәте дә дөрес булырга тиеш. Сакалы бар, киеме бар, шулай бит, гыйбадәт бар, әмма кешеләргә карата мөнәсәбәте булмаса, мөхтәрәм кардәшләр, бу инде камил дин түгел. Димәк, аның хылкы үзгәрмәгән, кеше хакларын ул үтәмәгән. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, сез беләсез, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бездән сорый торган әйберләрнең берсе шулай бит, ул бер-береңгә карата булган мөнәсәбәт. Кешеләр үзара хәл итәчәкләр. Кемдер кемгәдер начар сүз әйткән, рәнҗеткән, суккан, әйберен алган һәм башкасы. Шуңа күрә дә без бу мәсьәләдә, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук битараф була алмыйбыз. Ә сез беләсез, бүген мөселман кардәшләребезнең күп илләрдә хәлләре яхшы түгел шулай бит. Кайберләрен үтерәләр, ачыктан ачык, кайберләре ачлык кичерә, авырлыкта яши. Кайберләренең ишәр сулары юк, кайберләренең ашар ризыклары юк, дарулары юк. Бу моны белмичә яшәү ул инде ахмаклык булыр иде. Без битараф булыр идек, үзебезне хайван дип әйтергә була. Чөнки хайваннар хәлләрен белешмиләр шулай. Алар белмиләр ниндидер хайванның ниндидер хәли икәнен тегендә. Без дә шулай яшәр идек, үзебезнең дөньябызга бикләнеп. Шуңа күрә дә әлбәттә безгә андый сыйфатлар хас булырга тиеш түгел. Һәм дә инде бер-берең өчен борчылу, кайгыру, бер-берең өчен ярдәмдә булу, бу мөхтәрәм кардәшләр, ислам динебезнең нигезе булып санала. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә:
bir мөселман кешесенең икенче мөселман алдында 6 хакы бар ди. Ягъни без мөселман кеше башка мөселман кешесе алдында 6 төрле берне эшләргә тиешбез. Әлбәттә, алар 6 гына түгел, күбрәк. Әмма һәрбер хадистә шулай бит инде ул, шулай килә, җыеп без аларны карый алабыз. Бу хадистә 6-сы турында әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорыйлар: "Ма хунна я Расулаллаһ?" Нинди хаклар соң ул диелә. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, иң беренчесе, әгәр дә мөселман кардәшеңне күрсәң, аңа сәлам бир. Исәнләш, сәлам бир. Элементар рәвештә сәлам бир. Сәламның югалуы бу кыямәт көненең билгесе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кыямәт көн алдыннан кешеләр белгән кешеләре белән генә исәнләшерләр ди. Һәм син бүгенге көндә мәчеткә керәсеңме, син беләсеңме, син аны белмисеңме, син аны шулай бит. Мөселман кардәшеңгә сәлам бир, ассаламу алейкум дигән. Урамда күрсәң мөселман кардәшеңгә сәлам бир, ассаламу алейкум дигән. Кай вакытта шундый күңелле барасың, торговый центрдамы, берәр кая урамдамы, сине күреп мөселман кешесе сәлам бирә, ассаламу алейкум ди. Син ва алейкумуссалам дип җавап бирәсең шулай бит. Монда инде күңелле. Шуның белән сәлам тарату, чөнки сәлам ул дуга. Сәлам ул дуга. Бер-береңә дуга кылу дигән сүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сиңа Аллаһның сәламе, тынычлыгы, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын дип без бер-беребезгә теләк телибез. Изге теләктә торабыз бер-беребезгә карата. Шуңа күрә берәр кешегә ачу килсә, исәнләшәсе килми. Сәлам бирәсе килми, кул бирәсе килми, шулай бит. Баш күтәреп, аны күрмәмешкә салышабыз. Сәлам бирсә алмыйбыз. Сәлам бирсә алмыйбыз. Монда бер кеше белән олы кешеләр инде алар. Миннән олорак инде. Никах укытканнар иде. Бер миңа таныш хатын кыз инде ул ире әзрәк башы киткәнрәк булып чыкты инде. Шулай дип аңладым мин аны. Аның белән сөйләшүдән соң нормальны теге аңлап булмый ул кешене. Шуннан соң килделәр хәзер инде айрышабыз да яшәп булмый. Хатын әйтә инде, ничек айрылышырга, мен шулай дип әйтергә кирәк инде. Бу кеше килде хәзер минем яңа хатыны белән килде инде. Айрыга дип килде. Мин кул сузам бу кешегә. Ул миңа әйтә: "Ты для меня не рукопожатный", дип миңа әйтә. Ягъни мине яратмый, шулай бит, яратмагач кул бирәсе килми. Ягъни яратмаган кешегә кул бирәсе килми, шулай бит. Мен әйтәм: "Ярармы?" әйтәм. Миңа ни проблема түгел, шулай бит. Төрмә нәрсәсе, принципы шулай бит. Төрмәдә дә бар бит шундыйлар, нерукопожатныйлар, опущенныйлар, аларга кул бирергә ярамый шулай. Монда бу кешенең башында бөтенләй бер буталы биткән инде шулай бит. Мен әйтәм: "Ярар, проблема түгел, шулай бит инде минем теге. Үземнең дә бик бирәсе килеп тормый кулны." Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Үзе бирмәгәч тагын да әйбәт. Мин бит мөселман кешесе буларак моны җиңгәргә тиеш инде үземдә. Сәлам бирергә кирәк. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, сәлам бирмәү бу бер-береңә карата үпкә ачу билгесен күрсәтә. Һәм инде безнең бит сәбәп юк кемгәдер ачуланырга. Шуңа күрә юк икән сәлам бир. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух дип сәлам бир, шулай бит. Шуның белән инде арада матур мөнәсәбәт барлыкка килә, бер-береңә кеше дугада булып тора. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сине чакырса җавап бирде, барды чакырган җиргә. Бүгенге көндә кешенең артыннан җиргә кирәк. Кил инде дип шулай. Кунакка чакырыр өчен, берәр кая чакырыр өчен зарлатыгы артыннан җиргә кирәк. Җылы, кил инде. Эшләргә чакырмыйсың бит, ашарга чакырасың, шулай бит. Ашарга киләсе килми бүген кешенең. Вакыт юк. Монда барасы килми, тегеләй булай, шулай бит инде. Ярар, соң инде, я иртә инде, ул вакыт фәлә. Кешенең вакыты да бар. Ул киләсе килми, йөрисе килми. Шуңа күрә дә чакыра икән мөселман кардәшем, җавап бирү ваҗиб. Мәҗбүри. Җавап бирмәсәң гынах була. Гынахлы буласың килмәсә җавап бирергә кирәк. Әлбәттә, инде башка җиргә чакырылмасаң, башка эшләрең булмаса, шулай бит, син килергә ваҗиб, мәҗбүри. Кайбага әйтәләр бит, менә татар халкында да мәкаль бар. Ике ай бердән дә начар әйбер юк диләр, шулай бит. Чакырган кунагың килмәсә, авыру хатының үлмәсә. Шуңа күрә бу әйбердән дә ике ай бердән дә начар әйбер юк диләр. Шуңа күрә чыннан да кунак чакырып, әгәр дә кунагың килми икән, әлбәттә инде ул бик тә күңелсез. Мәсәлән, һәр вакытта мәҗлескә киләсең, ярты стел буш. Шуннан соң инде Мәтәмән нишләп буш килмәделәрме ни? Әйе ди, монсы булай, монсы тегеләй, шулай күңелсезлеге күренеп тора ул кешенең.
Көңелсезләнгән, ул бит әзерләнгән, көтеп торган шулай. Шуңа күрә инде чакырган җиргә барырга бирек тә мөселман кардәшең чакырса, җавап бирергә кирәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Өченчесе, ва иза стансахака фансах лаху. Әгәр дә ул синнән киңәш сораса, киңәш бир. Килеп синең белән сөйләшергә тели икән, күңелен бушатырга тели икән, киңәш сорый икән синнән, вакытым юк димә, сөйләш, тыңла, киңәш бир. Әлбәттә киңәш бирер гыйлемең һәм хикмәтең булса. Булмаса башка кешегә җибәр. Шулай ук теге булмаган гыйлемең белән бүлешеп утырма. Әмма инде беләсең икән, киңәш бирә аласың икән, бир. Чөнки кай вакытта кешенең килеп синең белән сөйләшеп утыруы да аңа җиңеллек бирә. Үзенә ул сорауларына җавап таба. Үзе җавап таба. Үзе сөйли, үзе җавап таба. Шуннан соң күңеле рәхәтләнеп кала. Шуңа күрә без инде кай вакытта моңа да вакыт җәллибез. Кем беләндер сөйләшеп утырырга, шулай бит кемдер тыңлап утырырга. Дүртенчесе, әгәр дә тышкырса һәм әлхәмдүлилләh дип әйтсә, син дә аңа җавап бир. Ягъни ярхамукаллаһ дип җавап бирәсең, дуга кыласың. Менә бу ярхамукаллаһ, Аллаһның рәхмәте булсын сиңа дип без инде бер-беребезгә әйтергә тиешбез. Ничен дигәндә онытылып китә кайчагында. Бер теге балаларыбызга да хәзер өйрәтәбез, будь здоров дип әйтергә, шулай. Ләкин ул бит безнең традиция түгел ул. Мәсәлән, Кытайларда тышкырса кеше бер сүз әйтмиләр. Аларда юк андый традиция. Тышкыргачтын бер нәрсә әйтү. Шуңа күрә син көтеп торасың, мәсәлән, алардан бәлки. Ул сиңа бер сүз әйтми. Эчтән 3 тапкыр тышкырсаң, аларда шундай нәрсә бар икән, димәк, кемдер сине ярата. Шундай ышану бар Кытайларда. Ә безнең динебездә ничек? 1-2 тапкыр тышкырган кеше, ул әйбәт тышкыру, без аңа ярхамукаллаһ дибез. 3 тапкыр тышкырса, димәк, ул кеше авырый. Аны ярата дигән сүз түгел, шулай. Аңа беркем гашык булмаган. Димәк, ул авырый. Андый кешегә без шафакаллаһ дибез. Аллаһы Тәгалә шифа бирсен дибез. Кайбер кешеләр бик каты тышкыралар, бер туктамый, шулай бит. Апчи туктыгы башлар туктай алмыйлар. Бу кеше бер караганда авырмый да, шулай бит. Ләкин ул да авыру, аллергия. Ул да авыру, шулай бит. Шуңа күрә без аңа шулай ук шафакаллаһ дип әйтәбез. Булай гомумән тышкыру билгесе ул яхшы билге. Чөнки Адам галәйһиссәлам иң беренче булып җан кергәчтен нишли? Тышкыра. Җан кергәч. Һәм тышкыргәчтен нәрсә ди? Әлхәмдүлилләһ ди. Һәм фәрештәләр әйтә, ярхамукаллаһ ди. Иң беренче кеше җан кергәчтен әлхәмдүлилләһ дип шулай тәрбия итә. Иртә белән уянгачтын да без нәрсә дибез? Әлхәмдүлилләһилләзи ахяна бәгъдәмә аматана. Аллаһы Тәгаләгә мактау булсын, ул безне үлгәннән соң терелтте дибез. Ягъни без үлеп терелгән кебек уянабыз иртәнге якта. Тышкыру менә шуны бер-бер тышкырабыз икән, әлхәмдүлилләһ дип әйтергә, һәм андый кешегә ярхамукаллаһ дип шулай дуга кылырга. Бигрәк тә мөхтәрәм кардәшләр, гаиләдә кулланырга кирәк моны. Үз балаларыңа ярхамукаллаһ дигән, хатыныңа ярхамукаллаһ дигән, хатыны иренә ярхамукаллаһ дип әйтсен. Аллаһ рәхмәтендә булсын дип. Чөнки бер-береңгә дуга кылып торасың. Балаларыңа дуга кылып торасың икән, Аллаһ рәхмәте булсын, ярхамукаллаһ дип, димәк, бер туктамый балаңа син игелек, изгелек теләгән булып торасың. Бишенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә мөселман кардәшең авырып китсә, аның хәлен бел. Авырса хәлен бел. Бар янына шулай бит, шалтырат, берәр ярдәм кирәк түгелме дигән хәлен бел. Кай вакытта үлеп тә китә белмибез. Авырып, ана соң әйтәләр, ул кеше инде авырган, бер ай авырып ятты, ярты ел авырып ятты, шуның белән үлеп китте дип. Син белмәгәнсең дә аның авырганын да. Үлгәч күмгәннән соң инде күпмедер вакыт үткәннән соң гына ишеткәнсең. Шуңа күрә мөселман кардәшеңнең хәлен белеп, әгәр югалып торса күз алдыннан шулай бит, хәлен бел, шалтырат, ни хәлләр дигән һәм башкасы. Әле берсендә берәү миңа язып җибәрә. Сообщениедә инде. Хәзрәт, бер сорауым да юк ди. Сез менә обычно язалар сорау белән бит, сорау бирәләр. Хәзрәт, бер сорауым да юк, просто хәлегезне беләсе килә ди. Ни хәлләр сезнең ди. Хәлегез әйбәтме ди. Мәйтәм, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, мәйтәм, менә андый кешеләр бар икән әле. Хәлемне белүче дигән шулай бит инде. Алайсан шалтыраталар да сорау бирәләр. Шулай, әллә мин үлгән. Кем җавап бирсен синең соравыңа, шулай бит инде. Шуңа күрә дә әлхәмдүлилләһ менә шулай итеп, кеше авырып китсә, хәлен белегез, янына фәгудху, ягъни янына барыгыз, хәлен белегез ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм дә инде 6-нчысы, әгәр дә үлеп китсә, вафат булса, фаттабиху, күмегез, җеназасын укыгыз. Ягъни каядыр күмергә кирәк кешене, шулай бит. Кеше үлгәчтен, кеше күбрәк булса аның янында, беренчедән җеназа намазын укыганда кеше күбрәк булган сайын савап күбрәк була. Икенчедән,
ярдәм кирәк булганда җиңелрәк, күмергә дә, күтәреп барырга да һәм башкасы да. Шуның өчен дә барып, менә шушы җирләп, дугалар кылып, бәлки ярдәм кирәктер, шулай бит ярдәм дә күрсәтергә мөмкин. Бигрәк тә ир кеше вафат булса, бу ир кешене күмү аның хатынының җилкәсенә кала. Шәригать буенча хатыны иренә акча тотырга тиеш түгел. Аны күмәргә. Кай вакытта хатыннар фәкыйрьлеккә төшәләр. Күмәләр дә, йирлиләр дә, садакалар тараталар, эшләрен җиделәрен үткәрәләр, шулай бит. Шунда инде кардәшләре килеп күмергә ярдәм итешсә, акчалар биреп шулай бит ярдәм күрсәтсә, ул хатын-кызга әлбәттә җиңелрәк булыр иде. Бу авырлыкны күтәрергә дә шулай бит, һәм югалтуны күтәрергә дә һәм финанс ягыннан да әлбәттә җиңелрәк булыр иде. Шуңа күрә менә бу мөхтәрәм кардәшләр гади бер 6 кагыйдә. Ләкин күргәнегезчә монда теге авыр чакта ярдәм ит, акча биреп тор яки садака бир, һәм башкалар юк монда. Әмма сез ничек уйлыйсыз? Әгәр дә кеше тишкергәштен аңа ярхамукалла дип әйтергә кирәк икән. Әгәр дә бер таныш булмаган мөселман кардәшенә сәлам бирергә кирәк икән. Кеше авырлыкка калганда аңа ярдәм бирергә кирәкме? Бигрәк тә кирәк, шулай бит. Шундый кичкенә әйберләрдә дә син мөселман кардәшеңгә битараф булырга ярамаган вакытта, димәк, ярдәм күрсәтергә кирәк, аңа авыр булган чагында һич шиксез. Монсы мәҗбүри бу әйберләр. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, әтиянигә уф дип әйтергә ярамый ди. Вала тaqul lahuma уффин. Уф дип әйтмәгез әтиянигезгә ди. Кемдер әйтә, мин бер тапкырда уф дип әйткәнем юк. Тотып кыйным аларны ди. Уф дип әйтмим ди. Бу дуракмы? Дурак, шулай бит инде. Мин бит аларны уф дип әйтмим кыйнаганда ди, шулай бит. Мин Коръән сүзеннән чыгып китмим ди. Шуңа күрә инде уф дип әйтмәгән дигән сүз, димәк, аннан зурагын дигрәк тәшләргә ярамый. Монда да шулай, әгәр мөселман кардәшеңә син кичкенә генә бер әйбер күрсәтергә тиеш икән, ихтирам, димәк, аның зурагын син инде күрсәтергә тиеш, һич шиксез. Шуңа буларны мөхтәрәм кардәшләр безгә әлбәттә онытмаска кирәк. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-муслиму ман салима ал-муслимуна мин лисаниһи ва ядиһи." Мөселман кешесе ул шул ди. Кемнең теленнән дә, кулыннан да башка мөселман кешесенә зыян килми ди. Тел белән ничек зыян китерәсең? Гайбәт, яла ягасың, шулай бит, яманатын таратасың, сирен таратасың кешенең. Кул белән инде әлбәттә сугырга яки башка бер нәрсә эшләргә мөмкин. Шуңа күрә бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесенә теле белән дә, кулы белән дә зыян китерергә хакы юк. Мөселман кардәше ул синең өчен харам. Аның каны да, аның дине дә, аның намусы да, малы да синең өчен ул харам. Бетте. Моны онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Мөселман кардәшең дигәндә бик сак булырга кирәк шушы хакларны үтәгәндә. Иншаллаһ, мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китербез. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о отношениях, о правах мусульман. То есть, как мусульмане должны относиться друг к другу. Часто, например, нам приходят какие-то сообщения, что с каким-то братом или с какой-то семьей, сестрой произошло несчастье. Знаете как? В половине вот этих случаев, в этих несчастьях виновны другие мусульмане. То есть, они оказали влияние на это несчастье. Что-то написали против этого человека, что-то сказали, например, там, или отказались защищать в нужный момент, хотя его слово там принесло бы какую-то пользу. Бывало так, что, опять-таки, да, там, какие-то денежные вопросы. Взял денег, там, не возвращает. Взял там заказ, обманывает, не делает. Очень много случаев. Были случаи даже вот, обманывали пенсионеров, там какой-то человек, молодой человек, мебель делает. Взял заказ, кухни делает. И денег не отдает, естественно, ни кухни нет. Ничего нет. То есть звонят мне, что с ними можно сделать? Откуда я могу знать? То есть я не коллектор, не рекетир, то есть пойти напугать не могу, как бы, да? Да. То есть, а это мусульмане, то есть, иншаллах, машаллах, альхамдулилля, там и так далее. То есть, поэтому иногда мусульмане прямо вредят друг другу. Это очень серьезно. Потому что, когда вредишь кому-то, прежде всего, вредишь из-за чего? Из-за того, что свои интересы ставишь выше. Свой комфорт, свое удовольствие ты ставишь выше. Это эгоизм.
это высокомерие. То есть это от шайтана идут такие мотивации. Соответственно, за это в судный день придется расплачиваться. Это не забудется, дорогие друзья. Просто так это не забудется, не мечтайте даже. Если вы думаете, что кого-то обидели, и это просто забудется, вы забыли, он забыл. Но в судный день все вспомнят. И вот тот человек, которого вы обидели, может, он забыл. Но в судный день ему скажут: слушай, вот он тебя обидел, прощения не попросил в этом мире сейчас. Хочешь решение проблемы? Он с удовольствием захочет. Почему? Потому что ему нужны благие дела, не хватает. И он скажет: да-да-да, конечно, конечно, что у него можно забрать, давай. Что есть у него? Намаз, ураза, там еще что-то, да? С удовольствием заберу, он скажет. Потому что тот мир – это мир беспокойства о себе. Каждый беспокоится о себе, даже родителей своих жалеть не будут. Не то, что там каких-то чужих людей там, или малознакомых, или друзей и так далее. Поэтому, дорогие друзья, не забудется. Об этом не надо мечтать. Что ты с человеком расстался, он тебя не видит, значит, все закончено. Нет, не закончено. Для чего мы тогда верим в ахират? Непонятно, да? Зачем мы верим в ахират? Для чего нам нужен ахират? Страх перед адом, надежда на рай, расчет перед Аллахом. Зачем нам нужно во все это верить, если этого нет в нашем мире, в действиях наших? Если мы не спешим извиняться, не спешим помогать друг другу, если мы не спешим возвращать долги там или еще что-то, тогда зачем нам вообще это нужно, эта вера? Для чего она тебе? Чтобы клянчить у Аллаха помощь? Ты что, шантажист? Кто ты тогда? Для чего тогда тебе нужна эта вера? Поэтому, дорогие друзья, это очень важный момент. Вопрос веры. Если ты об этом не думаешь, то есть думаешь о своем удовольствии и благе в этом мире, то спроси у себя, какая у тебя вера. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Аль-му'мину лиль-му'мини каль-буньян, яшудду ба'духу ба'да». Верующие по отношению к другому верующим — это как здание, говорит. Они поддерживают друг друга. То есть здания, вот стены поддерживают друг друга. Если вот это здание, например, вот эта стена, рада, что вот эта стена обрушилась, что произойдет? Вопрос времени, что крыша упадет на всех. И что эта стена тоже упадет. И та упадет, и это упадет. Это лишь вопрос времени. Когда с твоим братом что-то случилось, мусульманина, это, считай, одна стена здания. И ты не помогаешь, не поднимаешь его. Или, может быть, даже рад, что с ним такое случилось. Вопрос времени, что ты пострадаешь тоже. Это лишь вопрос времени. Поэтому, когда говорится именно в таком ключе, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что это как здание, поддерживающее друг друга, это значит, касается и тебя тоже в первую очередь. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Инна Аллаха ауса илайя ан тавадагу хатта ла яфхара ахадун аля ахадин, ва ла ябги ахадун аля ахадин». Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что Аллах Тааля, говорит, дал мне откровение, и через откровение велел, чтобы мы относились к друг другу смиренно. Смиренно — это как? С уважением, с почтением. Чтобы мы друг перед другом не возвышались, не хвастались, не пытались друг друга как-то давить, издеваться, унизить. Чтобы такого не было, чтобы ты с мусульманином, рядом с мусульманином, не чувствовал себя некомфортно, чтобы постоянно не приходилось защищаться. Вот есть общество, сообщество, да, где надо постоянно защищаться, то есть постоянно подкалывают тебя. И ты вынужден постоянно отвечать, держать себя в тонусе, тем же отвечать. Если не будешь отвечать, то есть начинают уже унижать. Это ненормальное, это больное общество. Когда ты приходишь к мусульманам, ты просто расслабляться должен. Никто не будет смеяться над тобой, издеваться над тобой, там, ни над твоей одеждой, ни над твоим поведением, ни так далее. Если что-то плохое сделал, пришли, спокойно тебе насихат сделали наедине там, и все. Вот это и есть нормальное общество, где ты расслабляешься, чувствуешь себя свободно. Ты не в тонусе, ты не защищаешься. Ты не в позе защиты постоянно, откуда придет удар там и так далее. И, например, у меня есть определенные места, куда я хожу, я в таком тонусе себя вынужден держать постоянно.
я вынужден, то есть, отвечать и так далее и тому подобное. Есть такие там колкие люди, вот у нас в наших краях, по крайней мере, вот так вот. То есть ты постоянно должен отвечать ударом на удар, иначе все. А с мусульманами не так, то есть никто не пытается тебя унизить там или еще что-то. Поэтому это смирение друг перед другом. И поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, нет тирании, нет несправедливости между мусульманами. То есть ты сидишь, тебя никто не подвинет. Твоя еда стоит, никто не возьмет. Твое имущество осталось, его сберегут. Если кто-то даже попытается, ему скажут, не трогай, это моего брата там и так далее. Ты абсолютно спокоен в этом обществе. Нет никакой несправедливости. Если про тебя что-то будут говорить, то остановят этого человека и скажут, это мой брат, все, давайте, закройте свои рты, больше не говорите о нем ничего. Вот это нормальное, абсолютное общество для мусульман, дорогие друзья. Поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям указывает нам на такие вещи. Также он говорит, знаете ли, говорит, кому ад запрещен? Для кого ад запрещен, говорит? Для кого? Ад запрещен для мягкого, для легкого человека, для простого и близкого человека. То есть мягкий, легкий, простой, близкий человек. Это какой? То есть опять-таки это тот человек, с кем ты не напрягаешься. Грубости от него нет. Он не издевается над тобой. Не пытается давлеть над тобой, так скажем, да? Никакого абьюза нету. Сейчас модное слово же такое. Буллинга нет. А то молодежь понимает, альхамдулилля. Особенно, хейтеров нет. Хейтеров нет. Потому что люди страдают из-за этого. Особенно в школах там и так далее. Вот это же прямо это выражено. Издеваются над человеком со всех сторон, как говорится, булят его. А здесь такого нет. Это вот простые люди, то есть мягкие. Простые, мягкие они. Доброжелательные, близкие к тебе. Постоянно хотят тебе добро сделать там и так далее. Поэтому вот это, дорогие друзья, абсолютно нормальные вещи в обществе. И в таком обществе действительно хочется находиться. Вот есть люди, которые едут в какие-то горы, там какие-то деревни заброшенные. Потом там нет ни машин, там нету, нет дорогой одежды, нет бренда, ничего там нету. Но люди там добрые. То есть приходишь к людям, они говорят, заходите, покушайте. Ты думаешь, там денег, наверное, хотят. Нет, не хотят они ничего, никаких денег. В одном тоже в какой-то там стране, тоже мусульманская страна, путешественники пришли, на ночь остались на улице, переночевать негде, бедная страна. Пришли там какой-то дом, заходите, говорят, переночуйте. Им постелили, там все, кровати, все постелили. Они там заснули, утром просыпаются, хозяева спят на улице. То есть им так неловко стало, они не знали, что этот дом, там только одна комната. И когда им там постелили, естественно, хозяевам места не было, и они остались на улице. Они, говорят, на улице переночевали эту ночь. Понимаете? Где вы здесь такое найдете? Здесь уже тяжело такие вещи найти, правильно? Поэтому вот это и есть простота, легкость. Вот в этом обществе чувствуешь себя хорошо. В обществе Феррари, Ролексов и так далее, если нет нормального человеческого отношения, бежать оттуда хочется. Это сейчас нас привлекает это общество. Это больное общество, если там нет нормального отношения. Если тебя оценивают по этим шмоткам. Это больное общество. Они живут в выдуманном, вымышленном мире. Все в депрессиях, в двойных стандартах. Они постоянно вынуждены играть определенную роль. Роль вот этого человека, так скажем, да? Когда с одним человеком начал разговаривать, я говорю, туда-сюда насчет имущества. Он говорит, у меня, говорит, ничего нет. Ни квартиры, ни дома, ни машины, все. А все, что есть у него, оказывается, в лизинге, в кредитах, в ипотеке, там туда-сюда. А зачем ты это набираешь тогда, если это не твое? Он хочет создать иллюзию. Иллюзию такой вот успешной там, богатого человека и так далее. Это больное общество. Надо быть проще, мягче.
Что у тебя есть, то есть. Человечность – это самое главное в отношениях. И поэтому, говорит, таким людям запрещен рай. Таким вот простым легким людям. Ад, правильно. Ад запрещен именно таким людям. Они такие люди в ад не попадут. Простые люди. Как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, увидел крестьянина, который в руках в мозолях, да, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, эти руки, говорит, в ад не попадут. Он работает, добывает еду. Едешь в деревню, видишь бабушку, всю в морщинах, она уже нагнулась уже, выпрямиться не может. У нее ноги от работы уже все отказывают. Она все еще пытается, что-то ходит, делает, а за внуками ухаживает, за детьми там и так далее. И хочется сказать, как такой человек может в ад попасть, правильно? Всю жизнь этот человек работал и страдал. Это простота, это доброта, то есть это легкость. Это вот, дорогие друзья, абсолютно нормальное отношение такое должно быть среди мусульман, между мусульманами. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: остерегайтесь харама, вы будете самым поклоняющимся человеком. Остерегайтесь харама. Для того, чтобы много поклоняться, достаточно остерегаться харама. Сколько бы ты намаз не читай, если в твоей жизни есть харам, то есть польза от этого какая? Самое главное, остерегайся харама. И тогда ты будешь самым поклоняющимся человеком. Будь доволен тем, что тебе дал Аллах Тааля, и ты будешь самым богатым. Будь доволен тем, что тебе дал Аллах Тааля, будешь самым богатым. У каждого есть за что восхвалять Аллаха Субханаху ва Тааля. Естественно, нам кажется, что все люди живут лучше себя. Когда вот так посмотришь на улицу, да, все как будто это прекрасно лучше тебя живут. На самом деле, посмотри на других, кто живут хуже тебя, кто не имеет это все. И тогда ты поймешь, поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, делал дуа у Аллаха: сделай меня мискином, чтобы я находился с мискинами, труждающимися, и чтобы я с ними воскрес, с этими людьми. Почему? Потому что благодарить Аллаха в таком состоянии лучше. Ты благодаришь Аллаха, быть благодарным, то есть держать себя в правильном направлении лучше. Поэтому мы тоже должны уметь благодарить Аллаха и быть довольным тем, что у нас есть. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Ва ахсин иля джарика такун му'минан». Хорошо относись к своему соседу, ты будешь верующим. Чтобы стать верующим, то есть надо к соседу хорошо относиться. Хорошо относиться, помогать, терпеть, если какие-то от него есть проблемы. Не обязательно сразу идти ссориться. Достаточно терпеть, то есть как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, да, каждый день убирал мусор, который подкладывал ему сосед-еврей. Каждый день убирал. Он же ничего не говорил, он просто убирал этот мусор. А потом, когда мусора не стало, зашел к нему и говорит: что с тобой случилось? Я мусора не увидел, ты заболел, что ли? То есть, понимаете? А действительно он лежал, болел. Вот это, то есть иногда... А то сейчас чуть что сразу соседа надо порвать, унизить, наорать там сразу же, да, и все, колеса там проткнуть, все что угодно. Табличку там на воротах сломать. Сразу вот начинается это все ерунда. Зачем? Сейчас вот сразу же такие отношения какие-то непонятные. Нет, это не Азатабы сломал, ему сломали табличку. Он никому не ломал. Он хотел сломать того, кто сломал. А чтобы стать мусульманином, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, надо любить остальным то, что любишь себе. Чтобы стать мусульманином, надо любить для остальных то, что любишь себе. То часто спрашивают, что такое ислам? Мы говорим подчинение Аллаху, намаз, ураза, там туда-сюда. Что значит быть мусульманином, единобожие там и так далее? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, чтобы стать мусульманином, надо любить для остальных то, что любишь себе. Да, ты, может быть, единобожник, может быть, ты намаз читаешь там, все Коран читаешь, все махраджи очень мощно, четко говоришь, а людей не любишь. И людям не любишь, что любишь себе. Это же во всем можно выражаться. И в выборе места, когда кушаешь, да, в автобус зашел, там кому-то место уступаешь, там и так далее. Это же все во всем это выражается, во всех этих вещах. Любишь, чтобы тебе помогали, и ты помогай. Естественно, да. Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Инна Аллаха
фи гауни аль-габди, ма дама аль-габду фи гауни ахихи. Аллах помогает рабу своему до тех пор, пока этот раб помогает другому рабу. Аллах помогает человеку, пока этот человек помогает другим. Хочешь, чтобы тебе Аллах Тааля помог? Иди посильно, помоги кому-то, кто нуждается в твоей помощи. Может быть, ты не олигарх, не супермен, там всех проблем не решишь, но, возможно, ты сможешь кому-то помочь. Как можешь помочь? Словами, делами, что-то поднести, принести там и так далее. Может быть, с чем-то незначительной вещью. Просто бабушку перевести, грубо говоря, да? Для этого же денег не надо. Поэтому и Аллах Тааля начнет тебе тогда помогать в таких вещах. Поэтому, братья-мусульмане, это, дорогие друзья, отношения очень щепетильные, очень нежные отношения, очень мягкие. Мы должны стремиться именно так относиться друг к другу. И тогда все будет хорошо у мусульман. Естественно, когда что-то происходит с мусульманином вдалеке, а ты помочь не можешь, не оставляй хотя бы дуга этого человека. Дуга делай. Ты же любишь за себя просить. Проси за брата. Как за себя просишь. Так же искренне, так же глубоко, так же со слезами. И переживай за него так же, как переживаешь за себя. И тогда и за тебя тоже буду делать дуга и переживать. Дорогие друзья, вот это такие чувства, такие отношения не хватает многим мусульманам во многих местах. Иншаллах, мы должны это все развивать и делать. Для этого к нам пришел ислам, для этого в наших сердцах есть вера, для того, чтобы наши сердца смягчились по отношению друг к другу и любить друг друга ради Аллаха. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.